biz alga taба atlıyбыз. Һәм экраннар алдына Иске Кулатка эшчеләр поселогында гомер сөрүче хөрмәтле милләттәшебез Аббасов Рөстәм Кәрим улын чакырып алам. Бүген ул үзенең 60 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Әлеге онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны энесе Ринат Кәримович, тормыш иптәше Гүзәл Каюмовна Аббасовлар, кызлары Регина, кияүләре Рафаэль, оныклары Эмиль, кызлары Ләйсән, сеңлесе Әлфия Кәримовна, тормыш иптәше Газинур Нуралиевич, уллары Наил, киленнәре Альбина, оныклары Милана, уллары Реналь Алтынбаевлар котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. 60 ел элек Аббасовлар гаиләсе. Әтиебез Кәрим Яхья улы, әниебез Рәшидә Билал кызының тәүге мәхәббәт җимешләре булып безнең бик кадерле булган абыебыз татлы балалары дөньяга аваз сала. Аңа әткәй һәм әнкәй әйтергә кирәк, сөенеп туя алмыйлар. Нәсел дәвамчылары алдагы көннәрендә таяныч, терәк булыр балаларын яратып үстерәләр. Абыебыз бик тиз кул астына кереп, әти-әнинең беренче ярдәмчесенә әверелә. Анардан соң туган без, эне-сеңлесенең дә ул яклаучысы да, саклаучысы да була. Билгеле, гаиләдә өлкәннәргә эше дә күбрәк, сүзе дә тизрәк үтә булгандыр. Әмма абыебыз бер кайчан да бездән баш тартмады. Һәр вакыт без аның карамагында булдык. Мәктәпне тәмамлап, абый Совет армиясе сафларында намуслы килеш хәрби хезмәтен үтәп кайтты. Әле яңа гына армиядан кайткан, тез, матур, акыллы егет үз юлында яраткан тормыш иптәше, җиңгәбез Әлфия Кәмил кызын очратып, матур гаиләсен кырды. Олы тормышта да ул сынатмады дияргә кирәк. Гаиләсенең чын хуҗасы булып, тормыш арбасына җигелеп, матур гомер сөрә. Инде озак еллар Газпром оешмасында районда намуслы хезмәт итә. Тату гаиләдә, олы мәхәббәттә һәм татулыкта алар ике батыр уллары Руслан һәм Рафаэльне тәрбияләп үстерделәр. Күпме генә гомер сулары алга агып, сәгать уклары вакыт санап, еллар узса да, эшебез дә үз гаиләләрен кырып, үз мәшәкатьләре белән гомер сөрсә дә, без бер кайчан да Аллага шөкер аерылмадык. Шатлыкта да, кайгыда да бердәм булып, бер-беребезгә таяныч, терәк булып яшәп киләбез. Табыннар артына җыелып, рәхәтләнеп үткәннәрне искә алып, бүгенгесенә шөкер кылып, туганлык, кардәшлек хисен саклап киләбез. Яраткан, кадерле абыебыз, рөхсәт ит сине бүгенге матур 60 яшьлек юбилейлы туган көнең белән котларга. 60 дигән сан ул бик матур бит, аеруча ир-атлар өчен. Бу биеклегеңнән инде күптән акны карадан, яңгалны чыннан аерырга өйрәндең. Безне дә чак кына тайпыла башласак, туры юлга кайтарып, кирәкле киңәшеңне бирәсең. Алда да шундый ук матур һәм батыр булып кал. Гаиләгезгә бәла-каза, кайгы-хәсрәт кышы кунмасын. Фәрештәләр үзе сине канатлары астында сакласын. Гомерең озын һәм парлы булсын. Киләчәктә бала-уныклар бәхете татып, әле тагын бик күп юбилейлар каршыларга язсын. Без сине барыбыз да яратып, хөрмәт итәбез. 60 яшың тулды менә, байлыгың 6 дистә. Кичә генә булган кебек 60 тиен истә. Әйтерсең бүген әле син башлыйсың яши генә, керәсең атлап бары тик картлыкның яшьлегенә. Менә шулай, тыйнак кына, кызыкмый артыгына, җитәрсең Аллаһ боерса картлыкның картлыгына. 60 яшың тулса тулсын, күңелең картаймасын, йөрәктәге дәртең белән мәңге яшь булып калсын. Хөрмәтле Рөстәм Кәримович, юбилеегыз кутлы булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Başımızda terek, abıylar bik нык кирәк.
Әтикебек сақлап яқылап үстірдің абай рахмет ғұмірлер өтейінді ол ашығы баққан сулардай абай сиңа ұзын ғұмір исәнлік берсен Құдай абай сиңа ұзын ғұмір исәнлік берсен Құдай Абай сабырлы жанлы Құларың алтын сенің Қартайғанда да көрегіз Балалар изгілеген Ғұмірлер өтейінді ол Ашығы баққан сулардай Абай сиңа ұзын ғұмір исәнлік берсен Құдай Абай сиңа ұзын ғұмір исәнлік берсен Құдай Бәхеттілер сәләмәтлік Күтсінер иді алда Ең мөһиме ақ бәхеттілер Шатлықлар тілің сиңа Ғұмірлер өтейінді ол Ашығы баққан сулардай Абай сиңа ұзын ғұмір исәнлік берсен Құдай Ғұмірлер өтейінді ол Ашығы баққан сулардай Абай сиңа ұзын ғұмір исәнлік берсен Құдай Абай сиңа